Венера ханым менә гомумән музыкага, җырга, остазлыкка бәйле сорау түгел, иҗаттан шит сорау. Тотынып утырыгыз зинһар өчен, бәлки шаккатып китәрсез дип әйтте ди. Сезнең тормышыгызда иң көтелмәгән очрашу. Көтелмәгән хәлдер индеме? Яки хәлдер инде, яки очрашу менә. Кеше белән булса инде бәйле булса, кызыграк мәсәлән. Менә мин заманында бик күп чыгышлар ясый идем. Безгә күпме гастрольләр, күпме юл бит инде. Чит илләрдән гомумән килгән шундый дәүләт кешеләр алдында җырлыйдыр мин. Еш. Шулай bir vaqt men Штраусның «Сказки Венского леса» дигән вальсын җырладым. Аны инде безнең гомумән җырлаучылар юк безнең республикада. Мин беренче һәм бердән. Һәм шуны җырлагач, миңа көтелмәгәндә, белмим инде, бер узын гына буйлы бер ир кеше килде дә, сезне Франциядән килгән премьер-министр Жопен чакыра ди. Мен Жопен. Мен курка гына чыгып киттем, әйтәм, нәрсә дөрес җырламадым микән мин бу романсны, бу вальсны әйтәм. Дөрес сүзләрен дөрес әйтмәм, әйтәм, мин урыс телендә җырладым, мин югыйсә әйтәм, безнең телне белмәйдер, кайтыштым. Төштем дә минем кулны папитти индеме. Әйбәт ишенде. Премьер-министр әйбәт. Аннары миңа бер шундый тартма бирде. Тартма инде беләсең инде, хатын-кыз өчен мондый тартма алу, мин нәрсә, thank you дидем, мен дә very much дидем инде. Nice to meet you, тагын бирде. Һәм шул коробканы алдым инде, мин шунда реверанс ясадым да, менеп киттем баскычтан. Үзем шул тартманы тотам, әйтәм, нәрсә икән монда? Әйтәм, бриллиантовый колье микән инде, шул хәлләр. Үскәмгә түзеп булмады, ачтым бит инде. Анда булды сәгать. Менә ул сәгать минем бүгенге көнгә кадәр саклана, һәм ул менә шундый вакыйганы искә төшерә. Шундый зур бүләк булды Франциянең премьер-министры Жопеннан инде. Истәлек бүләк менә шул көтелмәгән. Менә шул көтелмәгән, минем кулны пәпиту, ул минем өчен көтелмәгән бер ни булды инде. Бер вакыйга булды минем өчен. Тыңлау бик рәхәт. Җавабыгыз өчен. Штрауска да һәм сезгә дә бик зур рәхмәт. Штраус, әлбәттә. Рәхмәт.